Бүген мәктәп укучыларының кышкы каникуллары башланды. Бу инде Нарат урманында шаңгыда йөрү, ачык һавада шугалакта йөрергә менә дигән мөмкинлек. Әйтик, Мамадыш районында да гаилә белән актив ял итәргә мөмкинлек биргән урыннар бик күп. Кулга навигатор алабыз, Мамадыш шәһәре стадион ипподромы пунктын язабыз һәм алга. Максат иң бийек таудан чанада тимер аякта шуу, 3 чакрымнан артык озынлыктагы чаңгы юлыннан узу. Кем сине өйрәтте? Мине өйрәтте Нурида апа. Хәзер яхшы шуасыңмы инде? Әйе. Кайбер чакта мәтәләм инде. Ошымысың сиңа монда? Әйе. Көнгә шугалакка 30-дан артык кеше йөри. Ял көннәрендә халык агымы тагында зур. Дүшәмбедән кала һәр көнне килергә була. Атна башында биредә бызны яңарталар. Менә бу ясалма тау балалар һәм өлкәннәр арасында аеруча зур популярлык казанган. Вакытлыча файдалануга тюбинг алырга мөмкин. Бик рәхәт шуларга. Әйе. Ошый димәк сиңа. Әйе. Күптәннән килдегезме соң? Әйе. Bir saat da indi bunda. Öyle bilen kildik, kızlarına kankida şolar, hatun tübük bilen gitti. Min de ezrek şo alayım şunda. Инде экстремаль спорт төрләрен яратмаучылар өчен чаңгыда шуырга мөмкин. Биредә 100 пар чаңгы бар. Яктыртылган 2 трасса гамәлдә. Янәшәдә генә масштаблы эшләр бара. Киләсе елда биредә тау чаңгысы комплексын эшләтеп җибәрү планлаштырыла. Анда ял итәргә бөтен республикадан да киләчәкләр. Шулпан Амири, Гөлинә Гыйльмуллина, Алмаз Камалеев, Татарстан яңалыклары, Мамадыш районы.